Хөрмәтле райондашлар, дөньяның төрле почмакларында яман афәт булып тирән эз һәм аяныч нәтиҗәләр калдырган коронавирус чире илебезне һәм республикабызны читләтеп үтмәде. Безнең дәүләт тарафыннан инфекция таралуны профилактика буенча тиңдәшсез чаралар күрелә. Кызганычка каршы, Балтач районында да коронавирус белән зарарлануның ике очрагы теркәлде. Бүгенге көндә 107 гражданга карантинда һәм медицина күзәтү астында калырга кирәк. Шул исәптән, Россия Федерациясенең башка төбәкләреннән кайткан 13 кеше, Мәскәү шәһәреннән кайткан 10 һәм Петербург шәһәреннән кайткан 3 кешегә мәҗбүри үзизоляция режимын саклау шарты куелды. Коронавирус таралуга каршы көрәшнең төп чараларының берсе контактларны минимальләштерү һәм үзизоляция режимын үтәү. Әлегә илебездә расланган авыручылар саны артуга бара. Димәк, саклык чараларын үтәүгә салкын карарга ярамый. Үзебезнең сәламәтлекне иң беренче чиратта үзебез кайгыртмасак, башкалар бу очракта көчсез. Шуны исәптә тотып, вирус таралуны булдырмау максатыннан районда планлы эшчәнлек алып барыла. Атнага ике тапкыр җәмәгать куллану урыннарын, кибетләрне, банклар территорияләрен, күпфатирлы йортларның подъездларын дезинфекцияләү үткәрелә. Үзизоляция режимының беренче көннәреннән үк кайнар линия телефоннары халыктан мөрәҗәгатьләр кабул итә. 2 43 78 һәм 2 54 39 номерлары буенча. Районыбызда 27 волонтер һәм 36 социаль хезмәткәр мөрәҗәгать итүчеләргә ярдәм итә. Бүгенге көндә кайнар линия тарафын телефоннар аша 51 гражданнан мөрәҗәгать кергән. Аларның 42-се 65 яшьтән өлкәнрәкләр, 9-ы карантиндагы гражданнар. Мөрәҗәгать итүчеләр арасында 13 очрак дарулар китерү буенча, 19 очрак азык-төлек продуктлары китерү, ә 19 гражданга консультация бирелгән. Үз изоляция режимы вакытында районыбызда аз керемле гаиләләргә, хезмәт ветераннарына, тыл хезмәтчәннәренә, тулы булмаган гаиләләргә, ялгыз яшәүче пенсионерларга да игътибар кимеми. Аларның хәлләренә кереп, ярдәм итәргә әзер торучы иганәчеләр булу бик күркәм һәм саваплы гамәл. Мәсәлән, җирлегебездә авыр хәлдәге ялгыз яшәүче олы кешеләргә, аз керемле күп балалы гаиләләргә иганәчеләр тарафыннан 90-нан артык азык-төлек җыелмасы һәм 15 капчык бәрәңге таратылды. Мондый эшләр киләчәктә дәвам итәр дип ышанып калам. Районыбызда гомер кичерүче 9 Бөек Ватан сугышы ветеранына Кече нефть компаниясен җитәкләүче Тимур Шәймиев тарафыннан иганәчелек ярдәме күрсәтелде. Өлкәннәргә пенсия түләү буенча да тоткарлыклар юк. Аерым төр түләүләр алучы гражданнарга барлык акчалар тулаем һәм үз вакытында күчерелде. 2020 елның 19 мартыннан 3729 бала дистанцион рәвештә ЗООМ программасы аша укый башлады. Алар арасында 29 бала коррекция сыйныфларында укучылар, 576 укытучыбыз дистанцион укытуны оештыру программасы буенча белемнәрен ныгытып, балалар белән мәгълүмати мөхиттә элемтә урнаштырдылар. Мәктәпләрдә 34 компьютер гаиләләргә вакытлыча файдалануга тапшырылды. 17 интернетка керү ноктасы тоташтырылды. Шулай ук иганәчеләребез тарафыннан мохтаҗ булган 10 гаиләгә ноутбук һәм планшетлар бирелде. Мәгариф оешмалары, әти-әниләр, укучылар белән тыгыз элемтәдә. Кариле һәм Кенә авылларындагы балалар бакчаларында 11 балага дежур төркемнәре эшли башлады. Хөрмәтле әти-әниләр, әби-бабайлар! Балаларыбызның күбесе дистанцион укуда. Аларга карата битараф калмыйча, үз битараф калмыйча үтә игътибарлы булуыгызны сорар идем. Районыбызда мәдәният, мәгариф, яшьләр бүлеге тарафыннан интернет бәйгеләр, рәсем, рәсем, сәнгатьле сөйләү конкурслары, флешмоблар уздырыла. Түгәрәкләр эшчәнлеге дә онлайн режимда бара. Шуны да искәртеп узарга кирәк. Массакүләм мәгълүмат чаралары аша коронавирус йоктыру очраклары буенча халыкка көндәлек яңа мәгълүмат җиткерелеп барылса да, чикләү таләпләрен бозучылар, вазгыятькә салкын караучылар әле дә җитәрлек. 24 апрельгә булган мәгълүматларга караганда, үз-үзен изоляцияләү режимын үтәмәгән гражданнарга административ хокук бозу буенча 152 беркетмә төзелде. Хөрмәтле райондашлар, үз изоляция режимын, чикләүләрне, халыкны үз рөхсәтеннән башка өйгә бикләп кую дип кабул итмәсәгез иде. Килеп туган кыенлыкларның вакытлыча гына икәнен аңлыйк. 20 апрельдән барлык гражданнарга җәмәгать урыннарында маска һәм перчаткалар йөрү һәм перчаткалар белән йөрү мәҗбүри. Шулай ук 23 апрельдән башлап Татарстан Республикасына Рәсәй төбәкләреннән кайткан кешеләргә гаиләләре белән 14 көнлек изоляциядә булу таләбе куелды. 20 апрельдән мөкмин мөселманнарыбыз өчен Рамазан ураза ае башланып китте. Шул форсаттан файдаланып, барлык райондашларыбызны ихластан изге бәйрәм белән котлыйм. Республика җитәкчелегенең мөфти Камил хәзрәт Самигуллин имамнарыбызның мөрәҗәгатьләрен исәпкә алып, ураза чорында ифтар мәҗлесләрен, тәравих намазларын үз гаиләбез эчендә генә үткәрсәк иде. Хөрмәтле райондашлар, бу тормышта сәламәтлегебездән дә олы байлык юк. Үзебезнең һәм якыннарыбызның саулыгына, иминлегенә һәрчак игътибарлы булып, килеп туган вазгыять алдында күңел күңел төшенкелегенә бирелмичә, хорафатларга ышанмыйча, тынычлыгыбызны саклап яшик. Бүгенге вакытта җаваплы булып, кайгыртучанлык күрсәтеп, имин киләчәгебезне тәэмин итәрбез дип ышанып калам.